ömür boyu babıyıda deyip tatarçası deyip uylap yürüdüreyim. Tatarның обырлы каршы bir ikinci iken bit ol diye. Bu akiyetten көргенше diye. Tatarның yaman геройлары da ikinci türlü diye. Yaxşı геройлары da ikinci türlü diye. Bizning dünya başka türlü iken bit ol diye. Bu akiyetler diye. Yaxşı bilen yamanını көрсәтергә иң кыска юл балалар күңеленә. Син әкиятләр яз, Тукай әкиятләр белән кергән тарихка дип куйганым менә шулай бармак күтәргәне гел күз алдымда. Ничек дип барсам да киңәш бирмичә калмады бит инде. Аннан соң бик моңлы кеше иде мәрхүм. Очрашканда гел җырлап ниндидер җыр башлап җибәреп, былай иттереп тотынып, уртага чыгып тотынып, җырлап җибәрә торган миегел күз алдында. Менә гомер узган сайын дуслар кими. Кимегән урын гел буш кала. Менә гомер биткәндә шул күңелнең дуслар белән тулы өлеше бик кимемәсен иде. Чөнки һәрбер киткән кеше үзе белән күңелнең бер кисәген алып китә. Һәм ул инде безнең яшьтә бөтен нәрсәне яңадан башларга мөмкин. Яңа эш табарга мөмкин, кияүгә чыгарга мөмкин, бөтен нәрсәне яңадан башларга мөмкин. Инде яңа дуслар табу бик мөмкин эш түгел. Чөнки дус ул вакыт иләгеннән иләнеп, синең янда калган иң ире энҗе бөртекләре кебек.